Бистелерде халық жиыннарының соңғысы Искізей бистесі мәдәният йортында узды. Район башлыгы Разиф Кәримов Искізейләрне шәһәр районының агымдагы елның 6 айында социаль-икътисади үсеш нәтиҗәләре белән таныштырды. Шул исәптән Искізейдә башкарылган эшләргә тукталды. Первая школа это Беренче мәктәп Зей мәгърифәтчелеге башында тора. Шул ук вакытта сораулар бар, аларны хәл итү белән шөгыльләнәбез. Мәктәпнең ашханәсен тәртипкә китердек ди Разиф Кәримов. Аннан җыенда районда вакциналаштыру барышына тукталып, әлеге уңайдан шәһәр бистәләре шул исәптән Искізейдә эшен начар баруының канәгатьсезлеген белдерде. на сегодня привито. Искізейдә амбулаторияда вакцина сату мөмкинлеге булса да, никтер бистә кешеләре башка мәгълүматларга ышана ди Разиф Кәримов. Җыенда бистәдәге кайбер проблемалар күтәрелде. Район шәһәрдә оператив хәл, кош-корт һәм терлекләр авыруларын профилактикалау, районда санитар-эпидемиологик торыш һәм йогышы авыруларны кисәтү һәм башка сораулар күтәрелде. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.